الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم أما بعد Барча галәмнәрне, кешеләрне вә җеннәрне, күкләрне вә җирләрне, барча җанлы һәм җансыз мәхлукларны юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһка барча мактау, олуглауларыбыз, шөкер вә хәмд сәнәләребез ирешеп торса иде. Ул безләрне юктан бар кылды. Ул безгә төрле нигъмәтләре белән нигъмәтләндерде. Инде шушы биргән нигъмәтләренә шөкер итеп яшәргә насыйп та әйләсә иде, иншаллаһ. Шулай ук инде күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, кайнар сәламнәребез ахыргы пәйгамбәр, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм рух шәрифенә ирешеп торса иде. Инде шушы җомга көнен олуглап, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып, җомга көненә, җомга намазына, Шушы ошбу мөбарәк Аллаһ йортына, мәчет биналарына җыелган мөэмин-мөселман кардәшләрем! Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәркайчаларыбызның ошбу дөньяда бәндәчелек белән белеп һәм белмичә кылган зур һәм кече гөнаһ хаталарыбызны, ялгышларыбызны, кимчелекләребезне Үзенең киң мәгъфирәте белән ярлыкаса, гафу кылса иде. Инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы дөньяда кешеләрне, җеннәрне, фәрештәләрне, барча җанлы һәм җансыз мәхлукларны юктан бар кылып, Тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып тора. Шушы нигъмәтләрнең дә берсе ул да булса, мисал өчен, инде ул безләргә яшь вакытыбызда, сабый вакытта безне тәрбияләүче, тәрбияләүгә сәбәпчеләр булырдай әти-әниләребезне бирде. Аларның күңелләренә миһербан, шәфкать, ярату, мәхәббәт салды. Әгәр дә шушы әти-әниләребез булмаса, без югалган булыр идек. Безне үстерүче булмас иде, табылмас иде, ул кадәр яратып үстерүчеләр булмас иде. Инде бу Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә күңелләре, кешенең күңелләре белән идарә итә ала. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә генә кешенең күңелләре белән идарә итә ала. Һәм менә шушы күңелләребезгә, әти-әнинең күңеленә миһербан, шәфкать салучы да Аллаһ Тәгалә. Һәм шушы ул Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләренең берсе. Шулай ук инде ул безләргә суларга һава, эчәргә су, ашарга ризык биреп тора. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Кул мән ярзукукум минәс-сәмаи вәл-арди әммән ямликус-сәм'a вәл-әбсара вә мән юхриҗул хәййә минәл-мәййит вә мән юхриҗул хәййә минәл-мәййити вә юхриҗул мәййитә минәл-хәййи вә мән юдәббирул-әмр фәсәякулүнә Аллаһ фәкул әфәлә тәттәкун. Садакаллаһу азыйм. Ягъни, кем сезгә әйт, кем сезгә, сезләргә күктән яңгыр рәвешендә һәм җирдән иген ризык иңдерә? Кем сезгә ишетү, күрү сәләтен бирде? Әлбәттә, Аллаһ. Әйт, сез Аллаһтан куркып, Аңа тәкъва булмассызмы? Һәм шулай ук Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы дөньяда безләрне юктан бар кылды һәм кешенең күңелләрендәге уй-фикерләрен белә. Һәм нәрсә яшерен кылган гамәлләрен дә белә һәм ачыктан-ачык кылган гамәлләрен дә белеп, ишетеп тора. Моның турында Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Вә индәһу мәфатихул гайби ла я'ләмуһа илля һу, вә я'ләму ма фил бәрри вәл бәхр, вә ма тәскуту мин варакатин илля я'ләмуһа вә ла хаббатин фи зулуматил арди في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين صدق الله العظيم. ягъни яшерен гыйлемнәрнең ачкычлары бары тик Аллаһта гына. Һәм Аннан башка боларны беркем дә белми. Җирдә һәм күктә булган һәр нәрсә Аллаһка мәгълүм, хәтта бер яф бер генә яфрак та Ул белмичә төшми. Җир караңгылыгындагы орлык бөртеге булсынмы, корыган яки корымаган һәр нәрсә булсынмы, болар барысы да ап-ачык бер китапта, Ләүхел мәхфүздә теркәлгән, Әл-Әнгам сүрәсенең 59 нчы аяте. Шулай булгач, кеше изге гамәл кыламы, кеше яман гамәл кыламы, кеше качырып кыламы, кеше ачыктан-ачык кыламы, мөэмин мөселман кешесе, ул белеп тора, мине Аллаһы Тәгалә күреп тора. Һәм кеше, әлбәттә, гөнаһсыз гына тора алмый. Ул инде кайчагында гөнаһ та кыла, ләкин мөэмин мөселман кешесе нәрсә белән аерыла, ул инде шушы кылган гөнаһасын таный һәм инде шул ук вакытта, шул ук мизгелләрдә, шул ук мизгелләрдә тәүбә итәргә ашкына. Чөнки ул белә, һәрбер кеше, Коръәндә әйтелгәнчә, Зилзәлә сүрәсендә әйтелә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, «Фәмән я'мәл мисқалә зәрратин хайран яра». Ягъни, һәрбер кеше тузан бөртеге кадәр генә, кечкенә генә булса да хәерле гамәл кылса да, ул аны беләчәк, ул аны күрәчәк. Һәм шулай ук «Вәмән я'мәл мисқалә зәрратин шәрран яра». Садакаллаһул азим. Ягъни, һәм шулай ук кем дә кем кечкенә генә булсынмы, тузан бөртеге кадәр генә булсынмы, яман гамәл кылса, ул аны күрәчәк. Ул аны, аның нәтиҗәсенә ирешәчәк. Һәм шулай итеп безнең инде менә шушыларны аңлаган кешенең, мөэмин мөселман кешесенең иң төп бурычы, шушы дөньяда булган иң төп бурычы, ул да булса, Аллаһы Тәгаләне танып, Аның кушканнарын үтәп, булдыра алган кадәр тыйганнарыннан тыелып яшәргә һәм шушы дөньяда изгелек орлыкларын чәчеп калдырырга тырышу, изгелек гамәлләрен кылып калырга, күбрәк кылып калырга тырышу, бу мөэмин мөселманның төп бурычы булып тора. Аллаһы Тәгаләгә күбрәк гыйбадәт кылу. Һәм аның инде күркәм нәтиҗәләре турында Коръәни Кәримдә хәбәрләр килә. Шушы хәбәрләрнең дә берсе, ул да булса, Әл-Бакара сүрәсенең 25 нче аятендә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Вә бәшширил-ләзинә амәнү вә амилус-салихати әннә ләһум җәннат, әннә ләһум җәннатин тәҗри мин тәхтиһәл-әнһар. Кулләмә рузикуу минһа мин сәмәратир ризкан калу һазәлләзи рузикна мин кабл вә уту бихи мутәшәбиһа вә ләһум фиһа әзваҗун мутаһһара вә һум фиһа халидун. Садакаллаһул азим. Ягъни, шатлыклы хәбәр белән сөендер, әй Мухаммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм, кемнәрне? Кемнәр иман китерде һәм изге гамәлләр кылды? Кемнәр иман китерделәр һәм изге гамәлләрне кылдылар? Нинди хәбәр белән сөендергә кушасың, Раббыбыз Аллаһ? Андыйларга аларга асларыннан елгалар агып торучы җәннәт бакчалары әзерләнгән һәм аларны төрледән-төрле, тәмледән-тәмле җимешләр һәм ризыклар белән сыйлап торачаклар. Шушы җимешләрне биргән вакытта, алар, Безгә бит инде бу моны бирделәр, дип әйтәчәкләр. Ләкин аның тәме аерылып торачак икән. Һәм аларга анда чип-чиста булган тиң ярлар, ягъни хатыннар һәм ирләр булачак. Һәм алар анда мәңгегә калачаклар. Алар анда мәңгелеккә калачаклар. Менә бу инде шушы иман китереп, шушы дөньяда Аллаһы Тәгаләне танып, булдыра алган кадәр кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүче мөэмин мөселманнарның халәте. Мәңгелек халәте. Бу дөнья вакытлыча булса, без беләбез, ахирәт мәңгелеккә, иншаллаһу тәгалә. Һәм инде шулай ук Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәни Кәримне иңдерде. Ягъни шушы җәннәткә китерүче юлларны һәм җәһәннәм, киресенчә җәһәннәмгә илтүче юлларны Аллаһ Тәгалә тәсвирлады. Һәм әйтте, Бисмиллаһир рахманир рахим, Ва кулил хакку мин раббикум фәмән шәә фәльюъмин ва мән шәә фәльякфур. Инна әгътәдна лил-залимина наран әхата бихим сурадикуха ва ин ястагису югасу бимаин кәлмухли яшвил вуҗуһ би'сәш-шәрабу ва саат муртафака. Садакаллаһул азим. Ягъни, бу инде Әл-Кәһф сүрәсенең 29 нчы аятендә, Вә кулил хакку мин раббикум, әйт, дөреслектә хаклык сезгә иңде, иреште, фәмән шәә фәльюъмин, кем тели иман китерсен, Вә мән шәә фәльякфур, ә кем теләми, көферлегендә калсын. Әлбәттә, Раббыбыз Аллаһ безнең гыйбадәт кылуыбызга мохтаҗ түгел, Ул безләрне юктан бар кылды һәм безгә туры юлны күрсәтте, фикерләү сәләтен бирде. Әгәр дә кеше фикерли белмәсә, үз акылында булмаса, акылдан язган булса, бу кеше өчен инде җаваплылык юк. Ләкин кешенең акылы булса, кешенең уйлау сәләте булса, ул инде өйрәнергә тиеш. Ул уйланырга тиеш, тиеш кенә түгел, бу дөньяда инде ул үзенә күрә һәрбер кеше каян килдем, кая барам дигән сүзләр, шундый сораулар кешенең туа, чөнки һәрбер кеше, беләбез, фитри иман белән дөньяга килде. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең хәдисендә хәбәр ителгәнчә. Һәм һәрбер кеше гыйбадәт кылуга, Аллаһы Тәгаләне тануга, Аллаһы Тәгаләне табуга күңелләребез, күңелләре белән мохтаҗ булып тора. Һәм фәмән шәә фәльякфур, ягъни кем теләми, көферлегендә калсын. Ләкин бу нәрсәне аңлата? Көферлегендә калсын да, шуның белән эш тәмам дигәнне аңлатамы? Әлбәттә, юк. Моның турында инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә шушы аятьтә дә, башка аятьләрдә дә кисәтә, кемнәр дә булса Аллаһы Тәгаләгә иман китермәсәләр, аларның урыннары, аларга каты газаплар әзерләнгәне турында хәбәр китерелә. Ә кем дә кем иман китереп, изге гамәлләр кылучылар өчен аларга зур Яхшы, күркәм булган урын әзерләнгән җәннәт бакчалары, хәерле бүләкләр, хәерле нигъмәтләр, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы әзерләнгән, иншаллаһу вә тәгалә. Һәм шулай булгач, әгәр дә кеше гыйбадәт кылмыйча, мин Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кыласым килми, үземчә яшисем килә дип яшәсә, ул яши ала. Бу дөньяда яшәү, яшәгән вакытта сайлау ихтыяры, хокукы Аллаһы Тәгалә бирде. Ләкин моның белән ул Раббысына зыян саламы? Әлбәттә, салмый. Аллаһы Тәгалә бөек, Аллаһы Тәгалә безгә мохтаҗ түгел, ә без Раббыбызга мохтаҗ. Моның мисалы, мисал өчен, кояш. Кояшны кеше, әгәр дә мин кояшны күрәсем килми, яратмыйм дип, күләгәдә, шәүләдә генә утырса, кояштан капланып утырса, караңгы бер бүлмәдә утырса, кояшка бер зыян да юк. Ә факат кешенең үзенә генә зыяны булачак. Шуның шикелле үк, инде безнең иман, ул безнең күңелләребезне яктыртучы бер нур. Күңелләребезне, тормышларыбызны яктыртучы бер нур. Һәм кем дә кем инде шушы нурдан баш тарта, ул шушы нурдан Аллаһы Тәгаләнең ризалыгыннан мәхрүм була. Аллаһы Тәгалә безне болардан үзе сакласа иде, иншаллаһу тәгалә. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръанил азим, вә нәфәгънә вә иякүм бил аяти вә зикрил хаким, иннәһу һувәл гафурур рахим. Әл-Җәб الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون.